Шамил дип әйткәч тә, менә минем күңелле, кызыклы истәлекләр күз алдыма килеп баса. Шамил бит ул хәзерге вакытта гитарада уйнаучылар егетләр дә бар, ул вакытта сирәк иде. Үзе җырлый, үзе гитарада уйный. Чыннан да, аңа сокланмыйча булмый. Без аның гитара уйнаганын менә бигрәк тә гастрольләрдә йөргәндә, аның җырлаганын шаккатып тыңлап йөри идек. Ул искитәрлек кеше менә, үзе, үзе менә ниндидер ярдәмчел. Бер, бер вакытта да сиңа ямьсез сүз әйтмәс ул, кешеләргә ямьсез сүз әйтмәс, кешеләр турында бервакытта да ямьсез сүз сөйләмәс, һәрвакыт кешеләрне күккә күтәреп, мактап сөйли торган иде. Менә шуңа күрә Шамил белән бик күп рольләр уйнау бәхетенә ирештем. Шамил белән бик күп кенә телевизионный спектакльләрдә уйнарга туры килде. Анда менә бигрәк тә Намус спектаклендә ул минем иремне уйный иде. Ул сугышка китә дә үлә. И шул вакытны Шамил әйтә, Эй, нинди кызганыч, без инде шундый күп уйный идек анда, күп тамаша, халык күп уйныйбыз инде, халык, артистлар инде уйныйбыз. И шушында китәсе килмәде инде Шамилнең. Эй, шундый ди кызык вакытында ди китәм ди, кызганыч дип инде менә шушындый уйныйсы килә иде аның, йөрисе килә безнең тирәдә. Шуннан соң. Шамил әле минем бигрәк тә бакчамның күршесе булды. Менә шушы бакча күршесендә мин аны тагын да күбрәк аңладым, нинди кеше икәнен күрдем. Искитәрлек ярдәмчел кеше. Шунысын гына әйтеп киләсем килә, миңа кунаклар килә. Газым юк, баллоным юк. Шушыннан соң Шамил ишетте дә үзенең күтәргән бер вакытны баллоннарын, газларын, Русия нәрсә кирәк, менә шул вакытта мин аның ярдәм иткәненә шаккаттым менә. Әйдә менә тагын, әйдә моны эшлибез, тегене эшлибез дип, искитәрлек безнең ул кызык чакларны, күңелле чакларны мин гомер буе сагындым, әлбәттә, сагынырмын дип уйлыйм. Чөнки алар минем күңелемдә торалар. Менә мин Гөлфияне бик ярата идем. Шул Гөлфия белән бервакытны Шамил Гөлфия турында сөйләде. Каядыр барабыз, утырып гастрольгә автобуста. Юл буе Гөлфия белән ничек очрашканын, ничек аның белән дуслашканын, ничек Айгөлне тәрбияләп үстергәннәрен барысын да миңа сөйләп барды. Искитәрлек Күккә күтәреп сөйләде ул моны, Айгөлне. Аларны, Гөлфияне. Мин менә шул вакытта мин кызганыч, алар икесе дә безнең арада юк. Ләкин аларны мин һәрвакыт күз алдыма китерәм, ике аккош. Менә ике аккош, берсе китсә, икенчесе калмый. Менә алар минем күңелемдә ике аккош булып калды. Һәм шулай булып калды.